2020 yıl bütün Rossiyadagi kibik Tatariston maktablari ishinde ikilete sınov yılı buldu. Birinchidan distansion o'quvga ko'chdilar, yangi o'quv yilin qat'iy sanitar talablar shortida boshlarga to'g'ri keldi. Ikkinchidan boshlang'ich sinf o'quvchilari qo'ynar rizq bilan bushlay ta'min etila boshladi. Bu esa bir Tataristondagina da 210 mingga yaqin malay qiz degan so'z. Yangi o'quv yili boshlangandan beri Ma'rif ministrligi bilan Rospotrebnadzor etiyanilardan oshov sifati bo'yicha 5000 tirasi murojaat qilan. Qaysi balaga rizq umuman ishamay, qaysi suungan deb zarlana. Шуңа планнан тыш тикшерүләр башланды. Нәтиҗәдә әлегә тикшерелгән һәр икенче мәктәптә кагыйдә бозулар ачыклана. На что мы обращаем внимание при проверках? Кухня җиһазлары тиешенчә юылмый, меню әзерләнгән ризыкка туры килми, төрле категория ризыклар янәшә ята. Әйтик, фарш белән яшелчәләр. Кайнар булырга тиешле ашның температурасы 65 градустан түбәнрәк. Шушы морозилкада без итләрне саклыйдыр. Биектау районының 40 урта мәктәбе бу. Роспотребнадзор вәкилләре биредә укучыларны кайнар аш белән тәэмин итүдә хилафлыклар таба. Суыткычлар җитмәгән иде. Шушы кыска гына арада уңай хәл иттек. Бу проблема бу мәктәптә генә түгел. 8 мәктәпкә biz суыткычлар алып бирәбез шушы бер атна эчендә. Безнең иҗат төркеме килгән вакытта ашханәдә 3-4 сыйныфлар ашы иде. Бүген безгә дөге бирделәр һәм ёжик. Әйе, бик тәмле булды. Ризык сыйфатын биредә 2 ай дәвамында ата-аналар тикшереп тора. Менюны карадым башта. Шуннан менә кирдем дә инде миңа бирделәр, салып куып карадым. Роспотребнадзор тикшергән исемлектә Арча районы да бар. 6-нчы мәктәпнең үз проблемалары. Биредә әйтик, бракераж журналы тутырылмаган була. Проверка килгән вакытта кыска акчагына язылган. Без аны көн дәврендә тутырып язып бетерәбез. Безнең потому что иртә белән бик вакытыбыз булмый. Тагын бер хилафлык кителгән һәм шатнаган савыт саба. Мондай савыт саба юлганда бер-берсенә бәрелеп тә ватыла, шуңа күрә кичкенә осколкалары булса, менә шуларны инде без төзәтү үстендә эшлибез, яңартып торабыз посудаларында һәр вакытта. Менә ризык сыйфатына карата ата-аналарның дәгъвасы юк диләр биредә. Тәмле дә, суынырга да өлгерми. Аңлашыла, авыл җирендә класслар кичкенә. 9-нчы классына салып куйдык та менә алар ашарга төште. 1-2-3 минуттан 9-нчы Б класслары төшә. Без гадәттән бер-берне калдырмыйбыз, ашап бетерәбез. Бу мәктәптә кайнар ризыкның сыйфатын көн сайын тикшерүче әни дә бар. Алсу Галиуллина 2-нчы сыйныфта укучы кызын көн сайын шәхсән озатып йөри. Столовыйга да үзем озаткачтым. Столовыйдагы тәртипне, анда барысы ничек әзерләнгәннәрен үз күзем белән күрәм. Бөтенсе күз алдында. Каша, ит, котлет, овощ, фруктлар бирәләр. Вакыт чыкмый хәл юк. Безнең күрәсез мәктәп санында бик күп, бала санында бик күп. Һәр баланың үзенең таләбе бар. Кемдер идәрә мен ашамый, теген ашамый. Ата-аналар, җәмәгатьчелек вәкилләренең һәр мөрәҗәгатен без игътибарга алабыз. Бер генә мөрәҗәгатьтә күзәтчелек органының бәяләмәсе дә игътибардан читтә калмый. Чөнки балаларыбызның сәламәтлегенә кагыла. Бу уку елында республика мәктәпләрендә ашатуга кагылышлы төрле проблемалар килеп чыга торды. Бу атнада гына Чаллының бер мәктәбендә аш-су устасы кәтлитне ялан кул салган иде. Минем перчатка тишелде. Перчатканы тиз генә алмаштырырга кирәк булганда мин алмаштыра алмадым инде. Мөрәҗәгатләрнең күбесе ризыкның салкын булуы турында, әмма киресенчә очракларда була икән. Сентябрь айында бер ата-ана кайнар ризыкка жалоба язды. Киресенчә кайнар ризык чыга, сабыт саба махсус үзебездә перемена алдыннан гына ашларны салабыз. Башлангыч сыйныфларны бушлай ашату быел гына башланды. Ул өстәмә бурыч йөкләде. Чөнки ашаучылар саны артты. Урын кысан булу мәсьәләсе дә бар. Хәзер республикада 1800-гә якын ашхана исәпләнә. Бер өлешен яңартырга җыйналар. Мәктәп директорларын лекцияләргә җибәрәчәкләр. Казандагы җитәкчеләр өчен махсус киңәшмәләр оештырмакчылар. Анда кайнар ризык белән тәэмин итүдә уңай тәҗрибәсе булган директорлар үз серләре белән уртаклашачак. Мәсәлән, менә без декабрь аенда декада башладык. Балалар дөрес ашау, нәрсә ул? Шул темаларга класс сәгатьләре үткәрдек. Ремонттан соң балаларга инде бик ошады. Анда мебельләр алышынды, бөтен оборудованиелар алышынды һәм балаларга иң мөһиме шушындый обстановка тудыру бу бик кирәк эш булды. Алга таба тагын да зуррак планнар. Казан җитәкчелеге әтияниләрне көн сайын ашханәдә кизү торырга өнди. Өлкән сыйныф укучылары өчен биредә ризыкны алдан сайлау мөмкинлеге булдырырга җыйналар. Вопросы важные. Казан заманча бомбардировщиклар, вертолетлар ясый. Бездә нефть химиясе һәм нефть эшкәртү өлкәләре зур үсеш алган. Әтияниләр белән үзара сөйләшеп, төшке ашны плитәдән өстәлгә кадәр кайнар килеш илтү мәсьәләсен бергә хәл итеп булмыймыни ул? Нәтиҗәдә ашханәдәге ризык тәмлерәк, бала тук булырга тиеш. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Алмаз Зыядинов, Филүзә Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Яңа гасыр каналы.